Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Шахмуратова Гөлнара Равил кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны дусты Әлфия Хамзевна Едиханова гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Мөгаен һәр кеше үз тормышында чын дусты бармы дип уйлагандыр. Ике кешенең дуслыгы вакыт белән түгел, гамәлләр белән дә тикшерелә. Гадәттә безнең мәктәптә беренче дусларыбыз барлыкка килә. Дуслык балалар бакчасында да була, ләкин бу бик сирәк. Менә шул сирәк очракка безнең дуслык кирип калган шикелле. Минем дустым Гөлнара Равильевна Шахмуратова белән дуслыгыбыз бала чактан. Бергә, бер гаиләдә туып, бергә үскән шикелле. Әниятиләребезгә мин һич рәхмәтле. Аларның дуслыклары аркасында без апа-сиңел шикелле яшибез. Безнең балачак, яшьлек һәм олылык елларыбыз бергә узып бара. Араларыбыз 60 чакрым ераклыкта булса да без элемтәне өзмибез. Худайга шөкер, әлеге заманда телефоннар бар, шалтыратырга, SMS язарга, яисә машиналар бар, тизлектә барып хәл белешергә. Гөлнарам Новоспасск эшчеләр бистәсендә үзенең гаиләсе белән тормыш кичерә. Тормыш иптәше Фәрит белән 2 лашында ир-егет уллары Руслан белән Нурланны үстерәләр. Руслан инде хәзер студент, Нурлан 4нче сыйныф укучысы. Икесе дә спорт белән шөгыльләнәләр, хоккей командасы членнары. Гөлнара Равильевна Новоспасск больницасының онкология диспансерында регистратор буларак хезмәт итә. Ул эшендә гел мактауга гына лаек, чөнки бик ачык йөзле, киң күңелле кеше ул. Иске кулаткада туып үскәнгә дә инде райондашларын да кире какмый, ярдәм кулы суза. Каяра минем исем китеп кала. Каян бу хатынга бу кадәр көч килә? Йылмаеп, кире какмыйча, йомшак сүз белән һәрбер кешегә ярдәм итәргә тырыша. Әнисе Адилә Саитовнага кайгыртучан бала, сеңлесе Гөлназга үрнәк апа, тормыш иптәше Фәриткә назлы хатын, инде уллары Руслан белән Нурланга ягымлы ана була белә минем Гөлнарам. Шул арада бит мине һәм башка дус ишләрен онытмый ул. Вакыт таба, көч, хәл бирә, хәлләр белешә. Кадерлем минем, бердән-бер дустым, Гөлнарам. Бүген сиңа 45 яшь тула. Бу хатын-кыз гомеренең иң матур чагы дип уйлыйм мин. Чөнки гаилә корган, балалар туган, эш урынында хөрмәттә җиткән, үз-үзеңә сыкланып яши торган чак. Гөлнарам, сиңа телим беренчедән кырыштай нык сәламәтлек, җан тынычлыгы, ана сабырлыгы, кайгы хәсрәтсез, озын саулыклы тулы гына гомер кичерергә телим сиңа, кадерлем. Барлык яхшылыкларың өчен сиңа олы рәхмәтемне әйтәсем килә. Синең каршымда баш иясем килә, кадерлем. Мин сине бик яратам, Худайдан сорыйм, дуслык җебебез өзелмәсен иде кайчанда. Якын дустым, синең туган көнгә бүләк итәм шигырь юллары. Гел шатлыкта гына уссаң иде, сикәлтәле тормыш юлларың. Бу тормышның дустым үз законы, таләпләре аның бик кырыс. Табаласың икән бәхетеңне югалтмаска аны син тырыш. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләреңдә барсын, гөрләсен. Гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми, дөрләсен. Кояшлы көн телим сиңа, дустым, болытларны куып, таратып, яшигәле алда, гомер барда, якын дуслар булып, яратып. Хөрмәтле Гөлнара Равильевна, якын дустыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә алда кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Барма син дускайым, яратмыймын ярып йөрергә. Бик артта калма кирәкмәс, кыен булыр юлны күрергә. Җан дустым бул, янәшә менән атла, уртак булсын кайгы шатлыклар. Яшьлегебез сөенеп бергә үтте, бергә үтсә иде картлыклар. Абынсак та бергә абын
biz Süyünsek de birge süyünük Gerek bulsa soңғы dilimde Bir uylamay birge böleşik Dost işler köp Turmuş sukmağımda Jandız kaylar olar sanavlar Kaygı hasret Şatlık siniş bilen Yıllar bilen sınavlar Aramızga girmesinler dostum Künşü kuştanı gaybet süylevşi Bizinin hakta bizden de kübrek süylevşi Can dostum bu Yeneşeminen atılar Ortak bulsan kaygı şatlıklar Yaşılıgımız süyünüp birge öttük Birge ötseydi farklıklar Can dostum bu Yeneşeminen atılar Ortak bulsan kaygı şatlıklar Yaşılıgımız süyünüp birge öttük Birge ötseydi farklıklar Yaşılıgımız süyünüp birge öttük Birge ötseydi farklıklar